Хайырлы кич исәмез, эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда мен Фәнис Камал. Бүген халыкара балаларны яклау көне ул 1950 елдан бирле ел сайын 1 июнь көнне билгеләп үтелә. Һәр илдә диярлек барлык халыкның 20-25% балалар алып тора. Бу безнең илдә дә шулай. Балаларны яклау көнендә сабилар өчен күңелле бәйрәм чаралары оештыралар. Моннан тыш аларның хукуклары турында сөйләшәләр. Хәзер бүгенге яңалыклар турында кыскача. Балаларны интернеттан чыгарып ничек саф һавага җәлеп итәргә? Бик яхшы җырлар бар, бик яхшы уеннар бар. Уен фест халык уеннары фестиваленнән Айгөл Бәдретдинова. Җәй башлана бүгеннән. Миңа бу лагерьдә бик ошый. Казанның Восток лагере эшчәнлеген Татарстан президенты ничек бәяләде? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Хыяллар чынга аша торган көн. Монда әйбәт кенә якын, Аллага шөкер. Бөтенсе кибетләр дә больниста якын. Лаеш районында яшәүче физик мөмкинлекләре чикле кыз яңа фатирлы булды. Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Шаян ТВда узган бала чак җыры конкурсына йомгак ясалды. Үзем ноталар белмәсәм дә, тыңлау сәләте бар, җырлый алам. Менә шулай итеп җырлап биреп, ирем белән бергә менә шу җырны җиренә җиткереп чыктык. Быел күбрәк нинди җырларга өстенлек биргәннәр? Шулпан Касыймова күреп кайтты. Мондый бәйрәм уңайыннан балалар көненә иң зур бүләк. Бүген Казанда Восток ял лагерын ачтылар. Тантаналы чарада Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов катнашты. 1 июньнән гадәттәгечә район шәһәрләрдә лагерьләр эшли башлый. Восток 1 еллык ремонттан соң бүген 1 сменаны кабул итте. Ул безнең республикада махсус программа буенча яңартылучы объектларның берсе. Монда елына 1000 бала ял итәчәк. Яңача, заманча ял нинди була соң ул? Менә Рания Абдрахманова күреп кайтты. Гектар җирдә зур бер галәм. Казанның Восток лагере бу. Ишек төбеннән үк космос дөньясына эләгәсең. Ремонттан соң мондагы шартлар белән президентны таныштырдылар. Я думаю, что это один из таких классных, хороших лагерей. Нам не так много пришлось, я 2 раза только в лагере был, но уже прошло сколько времени, я все время вспоминаю, как мы, сколько друзей там нашли, как мы проводили время, и я думаю, что в вашей жизни эти этапы, когда вы имеете возможность общаться, находиться, такие энергичные, креативные. Лагерь ярты гасыр элек төзелгән булган. Шушы вакыт эчендә биредә 30 000 бала ял иткән. Былтыр ремонт башлана, яңа 7 корпус төзелә. Һәр берсендә танылган космонавт сурәте, эчтә ракеталардагы сыман мөхит. Лагерьдә яңа заманча тәрбиягә күрсәтелгән программа төзелгән. Әлеге лагерьдә без спорт белән кызыксынучы балаларга программа үткәрәбез. Лагерь җәе буена 4 смена кабул итәчәк. Бу 800 бала дигән сүз. Әмма аның ел дәвамында эшләү мөмкинлеге дә бар. Күргәнегезчә биредә коридорда да һәм менә бүлмәләрдә дә менә шушындый җылылык батареяләре урнаштырганнар. Димәк биредә ел дәвамында салкын айларда да ял итеп була. Рөстәм Миңнехановка спорт мәйданчыклары, клуб, медпункт һәм ашханәне күрсәттеләр. Лагерь бик яхшы, миңа монда күңеллеме? Бик күңелле, ашамлыклар тәмле, бөтенесе дә бар. Миңа бу лагерьдә бик ошый, монда бик матур. Беренче тапкыр киләсең мәле? Беренче. 2019 елдан лагерьләрне республика программасы буенча яңарталар. Совет чорындагылары урынына яңа заманча лагерьләр барлыкка килә. Лаештагы Йылдызлы лагерь, Кама тамагындагы Сәләт, Түбән Камадагы Артык, бүген шундый яңа форматтагы 23 лагерь эшли. Бүген безнең Восток лагеребез ремонттан соң балаларны кабул итә. Мин чын күңелдән балаларны бүгенге бәйрәм белән котлыйм. Лагерьләр Татарстана готовы принять детей, более 183 тысяч детишек в этом году. Вот в таких условиях Алла берса, дай бог отдохнут. Бүген Татарстанда 1600 сәламәтләндерү оешмасы исәпләнә. 1000 мәктәп яны лагерьләре, 169-ы шәһәр читендә. Ял итүчеләрнең 60% каникулларны табигатьтә уздырачак. Рания Абдрахманова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстан президенты балаларны яклау көне уңайыннан үзенең Инстаграмына котлау да урнаштырды. Әйдәгез, әлеге видеороликка күз салыйк. Алар белән бергә булган һәр мизгелне истә калдырырга тырышабыз. Авыр минутларда аларны юатабыз. Күбрәк кочарга тырышабыз.
кайчан да булса безгә аларны олы тормышка озатырга туры киләчәк бит. Анда алар инде үз балаларын кайгыртачаклар. Балаларны яклау көне белән. Президентның эш өстәлендә нәрсәләр бар, кәнәфие йомшакмы, кемнәрнең фотосурәтен элеп куйганы. Бүген Татарстанның 14 укучысы шуны белә алды. Аларга Рөстәм Миннеханов үз эш бүлмәсен күрсәтте. Бу балалар мәдәни көндәлек проекты җиңүчеләре, республиканың төрле музей, театр, китапханәләрендә булганнар. Һәр сәяхәттән алган тәэсирләрен, көндәлекләрне язып баралар. Мәдәни көндәлек проекты 7 ел элек Рөстәм Миннеханов тәкъдиме белән барлыкка килгән иде. Быел анда 200 меңгә якын бала катнашкан. Иң активлары бүген Казан Кремленә президент белән очрашуга чакырылган иде. Кара-каршы аралашканда кызыксынулары турында сораштылар, үз мавыгылары турында да сөйләделәр. Когда мне было 4 года, я перед вами выступала. А собака у вас есть? Да. Какая? Грета ее зовут. Такса. Где больше нравится, Казань или Челна? Ну, на самом деле, я даже не знаю, потому что везде хорошо. Для чего мы работаем? Чтобы наша республика была красивая, безопасная, экологически чистая. Чтобы вы, когда выросли, чтобы у вас желание уехать с Татарстана не было. Чтобы вы старались быть патриотами нашей республики. Вот главное, что. ДРКБда дәваланучы 175-нче гимназия укучыларының хәлен белергә бүген Татарстанның сәламәтлек саклау министры Марат Садыйков белән республикада кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурская килделәр. Алар балаларга күчтәнәч тапшырдылар, ата-аналары белән аралаштылар. Әлегә монда 3 бала дәвалануын дәвам итә. Привет, Дарья. Как дела? Тебе маленький подарочек. Вам тоже довольна, да? Все меняется. Конечно. Ну так совсем видно же. Совсем другое настроение. На данный момент. Бүген безнең хастаханәдә 175-нче гимназиядә зыян күргән 3 бала дәвалана. Аларның хәле тотрыклы, алар өчен тиешле барлык медицина ярдәме дә күрсәтелә. Хәзер республика хастаханәсендә 1052 бала ята, алар өчен ишек алдында бәйрәм оештырдылар, концерт, мастер-класслар, төрле конкурслар, иң зур теләк тизрәк савыгып, аякка басу ди министр. Моның өчен республикада иң заманча технологияләр кулланыла. Наш приоритет, а наши дети – это будущее нашей страны. Балалар безнең киләчәгебез, иң төп бурыч аларның сәламәт һәм белемле булуы. Безнең сәламәтлек саклау системасы яңарыш кичерә. Белгечләребез дөньяның, Европаның төрле хастаханәләрендә тәҗрибәләр туплый. Булар барысы да безнең малай кызларга югары квалификацияле медицина ярдәме күрсәтелсен өчен дип эшләнә. Балаларны яклау көнен бүген Алсу Хәбриева да уңайлы шартларда каршылый. Аларның гаиләсендә үй туе. Беренче группа инвалид кыз авыр тормыш хәлендә кала. Әлеге ул яшәгән йортта бернинди шартларда булмаган, газ да юк, кире юллары да бик җайсыз. Хастаханә дә бик ерак. Хәзер бу проблемалар хәл ителгән, Хәбриевларга лаеш хакимияте һәм хәйриячеләр ярдәм итә. Хәзер Алсуның тормышы ничек үзгәргән микән соң? Алдагы репортажда. Сәмсез, кирегез, без хәминә монда торабыз инде. Хәбриевлар яңа фатирга берничә көн элек күченгән. Алсуга 21 яшь, ул беренче төркем инвалид. Диагнозлары күп: ДЦП, эпилепсия, спастика. Аңа махсус тәрбия кирәк. Янында Гөл әнисе, Гөлгенә Хәбриева. Элек алар Лаеш районындагы Сапагали авылында яшәгән. Без элек тора торган җирдә анда садовый товарищество шикелле. Анда ни больницалары юк, ни җулы юк, ни газы юк. Ул авыл Лаештан 47 чакрым ераклыкта урнашкан. Кышын аеруча җайсызга туры килә. Менә бу авырту балалы гаиләләр өчен, конечно, бик авыр. Кыш көнендәге юллар ачылмый. Һәрхәлдә килделәр монда балага свежий воздух тиеп тордаган инде. Но бит монда яшәү мөмкинчелекләре нирәк азрагаларга. Хәбриевларның тормыш хәле турында район җитәкчелеге белеп ала һәм алар хәйриячеләрне җәлеп итә. Кыска вакыт эчендә фатир сатып алалар. Менә шушы квартира шушы урында аларга бик ошады. Монда беренчедән бөтен инфраструктура, Лаешның үзендә, монда районның үзәк больницасы, монда реабилитация центры урнашкан, монда матур табигать. Монда хәзер саф һава, якында гына Чулман елгасы ага. Йорт янында рәхәтләнеп йөреп керергә мөмкин. Кибет хастаханәләр иң мөһиме тернәкләнү үзәгенә йөрергә уңайлы. Занимались манипуляцией с мелкой моторикой. Без Алсуны кашык тотып ашарга өйрәтәбез. Ул үзе шул хәрәкәтне ясарга тиеш. Кеше булганда, ул менә балалар җанында, һәм обществода булганда алай түгел. Үзегенә булганда ул кайгыра башлый, приступлары башлана аның. Хәбриевлар әле дә бу могҗизага ышана алмый. Мондый бәхетне алар көтмәгәндә була. Шунысы белән кадерле дә булып чыга. Бөтенесенә бик зур рәхмәт.
Илгиз Шәкүров, Дина Хисаметдинова, Вероника Гайнетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Болагана булсалар да гамәлләре зурларныкы кебек. Бүген Казанда республиканың яшь геройларын бүләкләделәр, батырлык кылган һәм югары казанышларга ирешкән 10 малай кайнар йөрәк бөтен Россия проекты лауреатлары булып танылды. Аларга республиканың баш федераль инспекторы Виктор Демидов белән яшьләр эшләре министры Дамир Фаттахов мактау билгеләре һәм истәлекле бүләкләрдә тапшырды. Чистайда яшәүче 7 яшьлек Радмир Галимов дус кызын ир кешедән саклап калган. Лениногорскидан 15 яшьлек Флорид Садриев күршесен ут эченнән алып чыган. Яшьлүзәннән Әмир Гумаров 7 яшендә күзе күрми башласа да, күп өлкәләрдә уңышка ирешкән. Ул йөзү ярышлары җиңүчесе һәм математика буенча олимпиада призеры. Россия наша как единая независимая. Сезнең кебек батыр һәм гайрәтле кешеләр булганда гына Россия көчле ил булып калачак. Мин үземне герой дип саныйм, чөнки кеше үзе кешегә булышырга тиеш, бер-береңә ярдәм итеп яшәргә кирәк. Приятно за труды, то есть все равно я стараюсь, чтобы достигать каких-то побед, достижений. Беренче июнь көнне Тимер Рәшәткә артында булучылар да бүген үз балаларына котлау юллады. Республика колонияләрендәге әтиләр рус һәм татар телләрендә әдәби әсәрләр укый. Аларны аудиокитап итеп эшләгәннәр. Анда Габдулла Тукайның туган теле һәм гаилә турындагы булмаса шигыре кергән. Шулай ук рус халык әкиятләре Иван Царевич и Серый волк, Жар птица и Василиса царевна да бар. И туган тел, синдә булган иң элек кыйлгандыгам. Ярлык авыл дип үзем һәм әткәмәнкәмне ходам. Болачак ул хыял иле. Аңа кире кайтып булса, беренче чиратта нәрсә эшләр идегез? Бу сорауны без республиканың танылган шәхесләренә бирдек. Җавапларын бергәләп тыңлыйк. Балачагыма кайтсам, ничек итеп балачагым үтте, шулай яшәрим шикелле. Чөнки балачак гел сагындыра. Балачакка кире кайтсам, иң беренче музыкаль мәктәпне бетерерим. Һәм фортепиано буенча. Анасын гитарада яхшырак уйнарга өйрәнерим. Күбрәк ял итер идем, башымны ял итер идем. Ләкин шул вакытта белергә тырышыр идем. Теге 5 алыр өчен генә түгел, ә инде чын мәгънәсендә белемле булырга. Әтигә, әнигә, туганнарыма хөрмәт белә, аларга булышып. Белмим шул. Сукрага барырым, наверное. Акыллы һәм бик теләп о фәннәрне үзләштерә торган шундый бала булыр идем дип. Инде балачага булгач инде аның уйныйсы да килә әлбәттә. Суда кыйнасы, атта да йөрисе дигән кебек футболын да башкасын да уйныйсы. Казан Кремле бүген зур күңел ачу мәйданына үрелде. Биредә беренче тапкыр уен фестивале үтә. Анда республикада яшәүче халыклар үзләренең милли уеннарын күрсәтте. Оештыручылар йөзек салыш, үрдәк атыш, әбәк алыш кебек урам уеннары үткәндә генә калмас, яшьләрне гаджетлар дөньясыннан алып чыгар дип ышана. Кремльдәге фестивальне туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына да багышлаганнар. Кайсы милләтнең уены тапкырлык, кемнеке җитезлек таләп итә. Хәбәрчебез Айгөл Бадретдинова үзе сынап карады. Шаян ТВ каналының танылган алып баручысы Татарстан президентын төрле халыкларның уеннары белән таныштыра. Татарлар, руслар, барилар, чуашлар монда такта киеп йөрү буенча ярышларда бауны ерактан атып бәйләүнең гаҗәеп осталыгы да. Надо шарик из того перевести вот сюда. Мауктыргыч уеннардан балаларны президент килүе генә бүлдерде. Рөстәм Миңнеханов белән күмәк фото ясарга ашыктылар. Уен-фест күп фатирлы йорт ишегалларынан башланган проекттаның ярдәмендә төрле халыкларның онытылган урам уеннарын кире кайтарырга телиләр. Быел Уен-фест беренче мәртәбә республика күләмендә Казан Кремлендә үткәрелә. Максаты балаларның игътибарын гаджетлардан читкә юнәлтү. Моның өчен менә нишләргә була. Мәсәлән, төрле халыкларның уеннарын уйнарга безгә дарыгы поле дип атала. Монда кечкенә тупны эскә кадәр ярыкларга төшермичә күтәрергә кирәк. Кызлар булып чыгармы икән? Бу татар халкының яулык уены ул алдыңа төшсә бер түгәрәк әйләнеп, йөгереп килеп шул яулыкны тизрәк тутарга кирәк. Шулай гырыф-гадәтләрне дә өйрәнәләр, туган телләрендә дә сөйләшәләр. Барысы уен, җыр, бию аша. Сегодня мы покажем настоящие народные песни низовых чувашей. Тала-тала-тала, сирлана, осенние ветры ятся чияна.
бәйрәмдә бик яхшы җырлар бар, бик яхшы уеннар бар. Биргә өлгердем, күп нәрсә эшләргә өлгердем. Уеннар ошадымы соң? Әйе. Уеннар уйнадыңмы соң монда? Әйе, уйнадым. Интернетта утырдыңмы соң әле бүген? Бүген юк. Кайбер балалар без балачакта уйнап туя алмаган уеннарны бөтенләй белмидиләр. Шаяннар үз мәйданчыгында алар шуларны искә төшереп милли мастер-класслар үткәрделәр. Элекке уеннарны искә төшерә тырышабыз. Һәм инде татар телен камилләштерергә, балалар татар телен өйрәтергә, татарча сүзләр, мәсәлән, ахалай-махалай, аның татарчасын күбесе белми. Әфсен-төфсен шундый кызыклы әйберләр өйрәтәбез лайфхакларын. Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елында бу эш аеруча әһәмиятле. Минемчә, балалар алар тырышырга тиеш. Үз тормышын дөрес планлаштырырга. Ул гаджет кына түгел, ул телефон кына түгел. Гади тормыш, гади кешеләр. Алар синең янында. Шундый җанлы аралашу бүген Уен Фест фестивале сәхнәсендә иҗади төркемнәр чыгышы белән дәвам итте. Ни гаҗәп, бер генә баланың кулында да бүген гаджет күренмәде. Айгөл Бәдретдинова, Гаделмин Дубаев, Яңа гасыр каналы. Шаян ТВ каналында балачак җыры конкурсының икенче сезоны җиңүчеләре билгеле булды. Бүген аларны балаларны яклау көненә багышланган тантанада игълан иттеләр. Конкурста 5 җыр җиңеп чыга. Тагын берсе тамашачы мәхәббәте номинациясе буенча сайлана. Балачак җыры Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырылган. Яңа җырларны кайда ишетү булачак соң? Чулпан Касыймова җиткерер. Бүген Шаян ТВда икеләтә бәйрәм. Балаларны яклау көне уңайыннан Сабан туй. Анда кунаклар катнаша. И туган көн, и матур ден, әткәмәнгәнең теле. Студияда балачак җыры конкурсына йомгак ясыйлар. Гөлзар Вәлиева 4 бала әнисе, көйне ул сабыйларына туры китереп яза. Аннан интернет аша бер шигырь авторы Райла Гайнуллина белән таныша. Шулай итеп Дәвани дигән җыр туа. Үзем ноталар белмәсәм дә, тыңлау сәләте бар, җырлый алам. Менә шулай итеп җырлап биреп, ирем белән бергә менә шу җырны җиренә җиткереп чыктык. Ул баласы булгач, авылда бит инде күрәк Дәвани белән Әбилә белән сәсең. Менә шуңа миңа бик якын булды бу тема. Соня Әхмәтҗанова Балкфорта шигырының 30 ел элек язылганын әйтә. Көен күптән түгел Фәннур Галимов иҗат иткән. Бүген аны фортепианода башкардылар. Онагым бабасын Бал бабай дип йөртә, мине Бал әби дип йөртә. Шуңа күрә безнең гаиләбез өчен дә бу бик зур бәйрәм булды. Быел конкурска 110 җыр җибәрелгән, алар арасыннан 5-сен сайлыйлар. Алар бөтенесе гади, алар матур, аларның эштәлеге бик сыйфатлы. Катнашучылар күп булганлыктан быел тамашачы мәхәббәте номинациясе булдырылган. Анда җиңүчене Шаян ТВ сайтында тавыш бирү юлы белән билгелиләр. Ул безнең Мәсгуд Имашев һәм Мирхади Разов язган "Их күңелле биюләре" дигән җыр булды. Алар 5000 нән артык тавыш җыйдылар һәм әлбәттә инде Шаян ТВның иң зур бүләгенә лаек булдылар. Конкурс Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Киләчәктә дә андый проектларны, андый тәкъдимнәребез хуплаячакбыз һәм булышачакбыз һичшиксез. Ул безнең файдага, телебез файдасына, халкыбыз файдасына. Балалар радиосын эшләргә куштылар. Анда белән тәүлек буенча эшли торган 24 сәгатьлек радиога 300-дән артык җыр кирәк көн саен. Күрәсез мәле безгә күпме җыр кирәк булачак. Балачак җыры конкурсында җиңгән җырларның барысына да аранжировка ясалып, клип төшереләчәк. Аларны Шаян ТВда карап була. Чулпан Касыймова, Ишат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Балыкчы һәм балык турында әкият әсәре буенча күңел ачу программасы. Балалар турында шигырьләр, милли җырлар. Пушкин Фест рус мәдәнияте фестивален бүген шулай күңелле һәм үзенчәлекле итеп ачтылар. Ул бер атна 1 июньнән 6-сына кадәр дәвам итәчәк. Беренче көнне балаларны яклау бәйрәменә туры килде. Атна дәвамында исә фестивальдә халык иҗаты буенча мастер-класслар, бал биюләрдә оештырыла. 6 июнь Александр Пушкинның туган көнендә фестивальне Пушкин FM дип аталган концерт белән ябачаклар.
Әфган татарларына Татарстан вузларына укырга кирүү үчүн квоталар бирге мөмкиннәре Кабул шәһәрендә безнең республика белән бәйле музей ачарга ниятлиләр. Бүген бөтен дөнья татар конгрессында Әфганстандагы милләттәшләребез тормышына багышланган халыкара конференцияда шул турыда игълан иттеләр. Анда галимнәр, туган якны өйрәнүчеләр, җәмәгать эшлеклеләре һәм сугыш хәрәкәтләре ветераннары да катнашты. Март ахырында Татарстан һәм Әфганстанның фәннәр академияләре арасында килешүгә кул куелган иде. Конференцияда уртак хезмәттәшлек юллары турында да сөйләштеләр. Хәзерге вакытта Әфганстан Республикасында 1 миллионнан артык милләттәшебез яши. Андагы 3 мәктәптә татар телен укыталар. Татарлар бик күпләп яшәсә дә, әлегә өйрәнелмәгән тема ул Афган җирендә яшәүче татарларның бүгенгесе һәм киләчәге. Менә шушы темага кирүбез ул безнең шушы татарларны барлау белән бәйле. Бүгенге көндә татар теле укыту буенча эшләребез бара. Biz инде элек әйткәнчә менә 3 провинциядә аны укыта башладык. Бу шундый мәсьәлә килеп туды. Безгә инде менә шул китаплар кирәк, методичкалар кирәк татар теле укыту буенча. Бүген Татмедиа Республика агентлыгы бинасында Йолдызлык фестиваленең 20 еллыгына багышланган фотокүргәзмә ачылды. Анда әлеге конкурсның бай тарихы, аның тормышындагы кызыклы мизгелләр урын алган. Күргәзмәне балаларны яклау көненә багышладылар. Фотода төп геройлар да сабыйлар 21 сезон эчендә фестиваль сәхнәсендә 1 миллион 250 мең яшь талант чыгыш ясаган. Бу Татарстан соңгы елларда якын чит илләрдә меңләгән иҗат коллективлары дигән сүз. Бүген урамда балалар өчен төрле майданчыклар, ярышлар, мастер-класслар, хәтта Сабан туй уеннары да оештырылган иде. Бирдә салаватиклар балалар төркеме дә чыгыш ясады. Алар белән бергә бәйрәм кунаклары татарча җырлады һәм биеде дә. Нурлы бәйрәм булып чыкты менә. Карап торырга шундый рәхәт һәм күңелле. Әйтәм, бу бинага үзенең нидер аурысын китерер инде менә. Бу Йолдызлык белән бергә эшләгән, оештырган бәйрәм бик матурчы килеп чыкты дип уйлыйм. Самое ценное, что есть в человеческой жизни. Мин үзем Ленинград камалышында яшәгән гаиләдән, ул чорның авырлыкларын беләм. Бүгенге бәхетле тормышка, тыныч илебезгә, Татарстаныбызга рәхмәтле генә булырга тиешбез. Балаларыбызга карап шатланырга тиеш. Бу минутларда Казан циркында балаларны яклау көне уңайнан зур концерт бара. Анда Созвездие Йолдызлык җиңүчеләре чыгыш ясый. Цирк фойесында балаларны аниматорлар каршы алды. Зур курчаклар белән фотога төшәргә мөмкин иде. Бүген фестивальнең 40 җиңүчесенә Татарстан президенты стипендиясын да тапшырдылар. Сәхнәдә бүген ул цирк аренасы, яшь йолдызлар, бәйрәмгә килүчеләрне премьер-министр урынбасары Лейла Фазлыева һәм дәүләт советы рәисе урынбасары Татьяна Ларионова сәламләде. Тамашачыга быелгы фестивальнең иң яхшы концерт номерларын тәкъдим итәләр. Уважаемые мамы и папы, я желаю вашим детям здоровья. Вам, каждому, желаю видеть эмоции своих детей, эмоции положительные, потрясающие. Дорогие наши дети, с днем защиты детей! С днем праздника детства! Все тут очень отлично. Все тут очень отлично. Хорошо. Все очень нравится. Балаларга, хатынымга бүләк итәргә булдык инде шулай килеп, шатланырга бергә килеп. Булачак хәрбиләр осталыкларын бузда күрсәтте. Казанда Россия коры җир гаскәрләре тарихында беренче мәртәбә баш командующий кубогына хоккей ярышлары башланды. Башкаланың Суворов училищесы сайлану очраклы түгел. Казан спорт һәм яшьләр үзәге ди кубокны оештыручылар. Турнирда коры җир гаскәрләре югары уку йортлары хәрбиләре катнаша. Барлыгы 6 команда Мәскәү, Благовещенск, Новосибирск, Смоленск, Санкт-Петербургтан килгәннәр. Ярышлары 5 көн дәвам итеп, җиңүчеләр баш командующий кубогына ия булачак. Чара дәвамлы булыр һәм аңа оборона министрлыгы вузларында укучылар да кушылыр дип көтелә. Чираттагы кубок Санкт-Петербургта узачак. Бар осталыкларыгызны күрсәтерсез, судьялар исә гадел бәяләр һәм иң көчлеләр җиңәр дип ышанып калам. Мин исә Казан танк училищесы өчен җан атам. Татарстанда туристларны глэмпинг, фестивальләр һәм урта гасыр турнирлары белән таң калдырырга телиләр. Тагын ниләр белән җәлеп итәчәкләр? Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз.
Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сезнең ганәчнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Блогер 3 аллергиядан Европа препараты. Блогер төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшу, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте 1 тәүлек дәвамына җитә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгышта Бөгелмә Баулавызна кайда болытлы көн 17 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава температура 19 градус. Төньякта Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида көн болытлы, җылылык 18 градус. Төньяк-көнбатышта Арча-Кукмара, Балтайшта сүрән көн явым-төшемнәр көтелми 17 градус җылы. Көньяк-көнбатышта Болгарбай, Шупрәлдә аязучан болытлы һава температура 19 градус. Чистая Нурлатма, Мадыширмешәндә болытлы 18 градус җылы. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башлам. Фатирлар 3,950,000-дән. Ашыгыз 30 фатирдан азрак калды. Шалтыратыгыз телефон 556-59. Торак комплексының сайты jk-unicum.ru. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 950 000 рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jk-unicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В Доктор Ост пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась. Очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Доктор Ост федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 70 меңгә якын операциянең кирәге калмый. Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелми, җил көнбатыштан уртача тизлектә вакыты белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 756 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 40%. Җирнең магнит кырытыныш. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе. Энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Фармлен даруханәләреннән сорагыз. Әлегә менә шулар иде, исән-имин булыгыз.